Без ул фильмны чыгардык матур иттереп. Ул 5000 тираж белән ул фильм чыкты. 200 мең без ул журналларны фильм белән сатып алдык. Аннары мин ул фильмны тагын әле 200-300 чамасында тагын тираж иттем дополнительно. Значит, Туган тел оешмасы ул киноны чыгарырга 200 мең акча чыгарды. Спонсорлар, меценатлар акчасы чыкты да. Менә безнең Илгиз абының 75 еллыгына, 75 яшьлегенә былтыр, быел Ялкын яшьлек 45 яшьлегенә бик матур кино булды. Ул киноны күрсәттеләр ДЛД Самара күрсәтте каналында кабельлек сетя, күрсәттеләр губерниядә, күрсәттеләр ГИС Самарада. Шуның өчен аны бик халык күп, бик күп халык күргән дип уйлыйм. Аннары безнең журналны чыгарып планы, журналны беләсез, декабрь, 12 елның декабрьдән чыгарып киләбез, 12 елда чыкты, 13 елда, 14 елда чыкты. Менә быел 15 елда да чыгарырга пока планнарыбызда бар. Бер 4 санында беренче саны чыкты инде. Коллекциялар мөмкин, кемнең теләге бар, мөмкин сатып алырга, монда сатыла ул журнал. Бәясе кыйбатайды, чөнки бу санкциялар өчен доллар, евро кыйбатайган өчен кагаз, яхшы кагаз барысы да экспорт, экспортный булып китә безнең илебездә, андый кагазны бездә ясамыйлар, кагаз кыйбатайган өчен, типографский краска кыйбатайган өчен журналыбызның бәясе тоже үсте. Подпискалар шул бәя калды, без аны өстәп тормадык, чөнки 175 санала журналның хакы подписка өчен. И без ул журналны һәрбер кешегә җиткерү өчен тагын һәрберсе өчен 70-80 сум түлибез әле почтамка. Ул бик бик бәягә төшә. Шуның өчен без ул анда да кыйбат әйтсәк, аларга тагын да күбрәк түләргә була. Шуның өчен анда без хакын үзгәртмәдек. Кем язылып ала журналны, аларга хакы шул иске хакы калды. Анда безнең планы, безнең планыбызда иде Туган тел оешмасының 25 еллык хезмәте турында, эше турында эш эштән тора торган кино чыгарырга. Без ул киноны бер эше генә чыгардык, сез аны менә карадыгыз. Аны тоже күрсәттек, без ГИС Самарада күрсәттек, җыелышларда күрсәтеп торабыз. Безгә, безнең уебызча, яхшы кино чыккан, ә вот калган эшләрен чыгарыч, кызганычка каршы, специалистлар, безнең аны карап торучы, сценарий язылучы специалистлар юк. Киноның хакы бик кыйбат булмаса, 30-40 кенә булса да, ул аларга матди ярдәм, матди чыгышлар кирәк. Шуның өчен калган эшләрен пока чыгармадык әле. Аннары безнең планда бар иде уздырырга научно-практическую конференция «Проблемы сохранения и развития национальной идентичности коренных народов Средней Поволжья». Үзегез беләсез инде, безнең хөкүмәт ягыннан бит инде алар карамыйлар урысны, урысның культурасы турында, чувашның, мордваның, татарның культурасы турында. Аларга иң мөһиме бу халыклар барысы да үзара дус торсыннар, үз бер үз арасы хөрмәтләсеннәр, үзара самое главное инде сугышмасыннар да, конфликтлар булмасын. Аларга иң мөһиме шул. Шуларга карадан без инде уйлаган идек конференция уздырырга национальный идентичность не только татарского народа, а бергә кушып мордва, чуваши, татары – это самые большие коренные этносы Средней Волги, и мы хотели такую конференцию провести. Но сез белгәнчә, менә без анда отдельно әйтеп узармын бәлки әле, без уздырдык бит инде каймак дигән нәрсә, татар каймагы дигән нәрсә. Шунда менә шул аның нәтиҗәләре буенча андый конференцияләр уздырып торырга уже мөмкинлек булмады инде, шуның өчен без ул конференцияне уздыра алмадык. Проведение выставки татарских художников и скульпторов в феврале 2014 года без аны 14 елда шулай уздыра алмадык, но без аны уздырдык менә январьда, быел уздырдык. Шулай бит, Илгиз абый, да? Февральдә уздырдык, январьда уздырдык, шулай бит? Ачтык, уздырдык. Сыңаррак булса, ул выставка узды. Ул выставканы уздырганда без анда 5-6 художникларны күрсәттек. Аларны килеп карадылар телевидениедә, журналистлар килеп карадылар, газета чыкты алар турында. Шул выставканы уздырганда, күргәзмәне уздырганда тагын 3-4 яңа художник килеп чыкты. Алар турында да журналда да язабыз, сайтка да куябыз материалларны. Аның файдасы булды дип уйлыйбыз. Икенче кварталда уздырырга теләгән идек ГАПИТның, без бит планлаштырган идек май аенда уздырырга площадь Куйбышева зур концерт Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан дигәнне. Кызганычка каршы, шул инде съезд дигән нәрсәләр булмагачтан, без ул концертны тоже оештырып маташып тормадык. Аның өчен генә түгел. Без хат язган, гариза яздык өлкә илләренә, властьларына, алардан безгә хат килде. Куйбышев мәйданы, Куйбышев исемле мәйданында, мәйданда без уздырабыз хөкүмәт бәйрәмнәре генә. Шуның өчен анда ансамбльләр праздник концертларын уздырырга дөрес булмас дип, әгәр дә День татарской культуры хотите проводить, проводите в рамках Сабантуя в июне месяце в парке Гагарина дип безгә карар чыгардылар. Шуның өчен без алар белән спорлашып тормадык инде. Үзегез белгәнчә, анда уздыралар и июньдә узды Дни болельщиков футбола ФИФА. Аннары анда Владимир Ильич Аветисян концерт куйды. Но менә безнең концертны анда уздыра алмады бүгенге көнгә. Безнең истән совсем чыкмады ул. Без өметебезне өзмибез әле, бәлки уздырып булыр дип ышанабыз. Издание буклета книги 25-летия общества «Туган тел» китап әле языла. Кайсылар ул китап язылу турында белми икән, белегез, ул китапны язып утыралар безнең эш, безнең три кита, три аксакала, или даже четыре, Джамилев да кушыла торганда, Ильгиз абый, Надиров Азат Камилович, Багаутдинов Шамил Салиметдинович, Джамилев тоже кушыла торгандыр. Шуның өчен кемнең нинди истәлекләре бар, кемнең нинди фотосурәтләре бар, барысын да аларга бирегез. Минем уемча, ул китапны бастырыр алдыннан без барыбыз да карап чыгарга тиеш, редакционный коллеги, шуннан соң гына бастырырга була. Шулаймы, Азат Камилович? Башкача эшләргә ярамый, кешенең кемнең дә обидасы булмасын. Аннары организация гастрольный театры имени Камала май аенда шулай уйлыйм, ул узмады майда. Ул театр килде безгә аларның графиклары буенча февральдә. Бик матур концерт, спектакль куйдылар. Анда халкыбыз шыгрым тулы иде. Без дә аның реклама турында, аларны ул спектакльләрне булу турында телевидениегә дә барып реклама бирдек, сайтыбызда реклама бирдек, театр журналда да реклама бирдек. Шуның өчен халык тулы иде, яхшы бик әйбәт итеп уздылар. Организация теплоходного тура Самара-Казань 12 елда узган иде ул, бәлки кайсыгыз булгандыр да, бик яратып сагынып халык искә ала, чөнки пока әле аны уздырырга дип уздырырга җыелырга кирәк. Потому что Гомәр Мулланович белән бездән генә чыккан матдият кына булса, без Гомәр Мулланович белән кабатлый алмабыз аны. Әгәр дә теләүчеләр булса, организационно-методическая помощь, участие на равных, мы это готовы сделать. Действительно, было бы очень красиво, например, провести финал конкурса «Татарская красавица Самары» на теплоходе. Это было бы очень красиво, великолепно, но это достаточно дорого стоит. Поэтому, если мы не соберемся, про объединение еще скажу, җыела алмадык, җыела алмасак әгәр дә, без ул чибәйгене уздыра да алмыйбыз. Организация проведения вечера поэзии без аларны уздырдык былтыр. Областной праздник Сабантуй оешмабыз бик матур катнашты. Анда без безгә без алдык үзебезгә, значит, Туган тел исеменнән, Ипозимбанк исеменнән, Ассоциация содействия татарских предприятий исеменнән без көрәшчеләргә призларга да акча бирдек, башкаларга башкаларга да катнаштык. Китаплар да бирдек, журналлар да бирдек. Шамил Хайдарович, әгәр дә сүз алса, аларны әйтеп уздыр әле. Сабантуебыз матур узды, халык күп иде. Николай Иванович килде, оказал нам честь, выступил, дал хорошие авансы, обещания, и алар турында бәлки тоже сүз булыр әле, вроде они исполняются. Тагын нәрсә. Безнең бит инде исегездә булганча, 13 елны беренче итеп узды Камышлы районында, Камышлы авылында беренче авыл өлкә Сабантуе бик матур узды, бик мөһим үзенең кирәклеген күрсәтте ул Сабантуебыз. Әмма ләкин менә былтыр ул узырга тиеш иде Әбдеки авылында. Мин үзем 15 майдан былтыр эләктем больничка бер айга, шуның өчен ни Кириллов Анатолий Васильевич, ни вот те люди, которые брались, вот и Хамзя Ильясович, Хабиль Хазиевич, кызганычка каршы, районнан поддержка булмагачтан без ул өлкә Сабантуен Әбдеки авылында уздыра алмадык былтыр. Быелгы бүгенге көндә аны кабатларга була я Иске Ярмәктә, я Камышлыда. Мин пока кызганычка каршы, опять же, Багаутдин белән очраша алмыйм. Без аны сөйләшкән идек мартта очрашырга. Бәлки менә киләсе атнага понедельник көнне, я буш көнне, вторник көнне анда барып аны белән сөйләшә алсак, әгәр дә сүзгә килсәк, бәлки быел уздырырбыз Камышлы районында. Ул авыл Сабантуеның, өлкә авыл Сабантуеның нинди матур ягы бар. Авыллар ул Сабантуйга делегацияларын җибәреп, килеп бер-берсен күреп, бер күреп, бер-берсенең гадәтләрен күреп, бер-берсенең җырларын күреп, бер-берсенең булуын белеп, бик кызыксындылар, бик яраттылар, бик матур узган иде ул Камышлыда. Шуны кабатласы, шуны кабатласы да традициягә кертәсе килә инде дә бит, пока менә килеп чыкмады. Өченче кварталда безнең эшләребездә школь, участие в школе татарской молодежи, без анда кешеләребезне җибәрдек. Выездной урок истории в Ширяево, без анда оештыруда катнаштык. Гомәр Буланович әгәр дә кирәк дип санаса, аның турында әйтер әле. Ул инде безнең өченче мәртәбә булды. Без аны керткән идек. Безнең тәкъдим буенча, Туган тел оешмасы тәкъдиме буенча администрация городского округа Самара ввела этот праздник в число праздников Дня города Самары в сентябре месяце. И мы теперь каждый год в сентябре этот праздник повторяем. Беләсез, анда Ширяевода на Поповой горе басып тора монумент Крылатому Барсу, это южная граница Волжской Булгарии, таможенный пост там был. И вот материальный символ жития здесь наших предков, яшьләргә, балаларга бигрәк тә аны без мөһим дип, кирәк дип саныйбыз. Шуның өчен ул бәйрәмнәрне уздырабыз. Ул бәйрәм, ул монумент турында да, ул бәйрәмнәр турында да без Минтимер Шарип белән очрашканда 13 елда тоже искә алдык аны. Ул да безне, ул эшебезне дөрес дип санады. Быел да без аны әле менә әйт алданрак тагын әйтермен әле, аны Развивать эту идею мы хотим, потому что Булгарда нәрсә булганы, кайсыгыз анда булгандыр, күргәнегез бар инде. Менә безнең Муром шәһәре ул шундый ук Булгар, кечкенәрәк булса да, аның базасында аны шундый ук хәлләрне үстерергә, көчәйтергә була, әгәр дә хөкүмәт ярдәме булса. День татарских читателей, День читателей татарских СМИ сентябрьдә уздырырга дип планлаштырган идек. Үкенечкә, уздырып булмады. Кемнең гаебедер, безнеке дә, безнең гаеп тә бар, бердәмлекнең гаебе дә бар бардыр анда. Кызганычка, уздырып булмады. Организация гастроли ансамбля «Булгар» Набережные Челны сентябрь аенда уздыра алмадык. Проведение конференции к 25-летию создания в Самарском регионе первых татарских воскресных школ без аны отдельно уздырмадык, но Яктылык мәктәбенең бәйрәмнәрендә ул воскресный школның 25 еллыгын анда әйтеп узды, без дә мөмкин кадәр анда катнаштык. Дүртенче кварталда безнең быел, былтыр инде, 14 елда бик яхшы, бик зур итеп, наконец-то узды. Өч төрле олимпиада уздырдык без. Берсе узды матур иттереп Яктылык мәктәбенең балалары арасында, икенчесен уздырдык Самара өлкәсендә шәһәрдә торган һәм мәктәптә татар телен укымаган балалар арасында уздырдык. Анда быел шатлыкка менә былтыр, быел дигәндә узган елда шатлыкка халык җыелды, килде, катнашты. Билгеле инде, аларның әзерлеге Яктылык мәктәбенең базар әзерлегеннән әзрәк булса да, но аларның татар, без татар булып дип татарча сөйләшә алсалар да, татарча яза алмасалар да, ул безнең өчен бик мөһим, чөнки татар теленең авторитетын күтәрә, күтәрә, күтәрә алыр бәлки дип без анарга ышанабыз. Шуның өчен ул олимпиадаларны тагын кабатларга алынга көннәрдә уйлыйбыз. Аннары безнең улды бузды волостная олимпиада Камышлыда. Анда без гадәттәгечә призларны бирдек, жюрида катнаштык. Үзем бара алмадым. Фархат Сабирҗанович анда булды. Әлбәттә инде, менә сайтта язганча, журналда язганча, бик матур, вроде яхшы уровеньдә узган кебек төсле күренде миңа. Дүртенче кварталда шулай без уйлаган идек организация гастроль театр Камышла, исегездәгечә, Камышланың театрының бер менә 5-10 елга беренче мәртәбә гастрольләрне без инде былтыр 53 елны оештырган идек. Бик Дилә Фирүзнең «Дүрт кияү» дигән спектакль белән алар килгәннәр иде, бик матур итеп куйганнар иде, халык җыелды. Минем уемча, әгәр дә быел уздыра алсак, быел Камышлы театрының, сез белгәнчә, 95 ел була. Әгәр дә язгы, көзге көннәрдә без алар гастрольләрен оештыра алсак, халкыбызга матур күренеш булыр дип ышанамын. Тагын нәрсә? Аннары проведение веселых старт лицеистов татарских семей булдыра алмадык. Конкурс выставки «Татарский акцент», оборудование складта ятып тора. Кызганычка, тоже менә җыена алмадык, чөнки әйтеп уздырып, без башка бәйге белән катнаштык. Шуның өчен ул бәйге безнең кайсы планнарыбызны әз генә бозды кебек инде. Ну, бозса да, үзе булу бик матур дип уйлыйм мин. Организация проведения коротких курсов для детей, подростков, молодежи, активистов, молодежи был, ничего. Кизен без аны булдыра алмадык, Фәрхат Сибузович, да? Булдыра алмадык, да. Участие в детской школе, молодежной школе татарского лидера октябрь декабрь катнаштык сыман, форум татарской молодежи, анда безнең вәкилләребезне шулай җибәрдек. Бу план буенча шулай нәрсә булды, нәрсә булмады, сезгә отчет бирәлдем инде. Аннары тагын нәрсә, менә без бит инде кабатлыйм бәлки, без аны язгы көндә сөйләшкән идек турында. Минем уенча, менә 25 январьда Яктылык мәктәбе нигезендә уздырылган «Татар каймагы» дигән бер бәйге бик кирәкле дип саныйм. Бер халкыбыз 600 приглашение җибәреп, 160-170 кеше генә килсә дә, безнең шул татарларыбызның кайсыларының профессиональ нигезендә, белем нигезендә, матди нигездә зур уңышлар килгән кешеләребез анда күп итеп килделәр, съездның кирәклеген белгерделәр. Не будем сейчас вдаваться в подробности, детали, почему, как произошло. Ул, значит, может быть, идея не созрела, значит, идея не была готова. Хотя без инде без үзебезчә ноябрьдән бирле әзерләргә тырышкан идек. Менә бүгенге көндә дә мин ул уемнан пока кире кайтмадым әле. Бәлки, съезд уздырырга ярамый торгандыр, но без аны уздырабыз, уздыра алабыз башка форматта. Я собрание татарского актива Самарской области или активы татарской общественности уздырырга була, шулай квота бирергә була вәкилләр, Тольяттидан шундый кеше, шуны кадәр кеше, Сызраньдан шуны кадәр кеше, Новокузнецк шуны кадәр кеше, бер 500-600 кеше җыелышып, безнең телебез турында, гадәт горефләребез турында сөйләшергә, сөйләшә алсак, әгәр дә зарары булмас иде дип уйлыймын. Әгәр дә инде алай каршы килсәләр, без менә Гомәр Булан очраштык безнең мөфтиебез белән. Гадәттәгечә түгел әле пока. Без быел, былтыр очрашканда сөйләшкән идек Николай Иванович белән, что безнең аның белән очрашулар будут повторяться каждый год. һәр елны булачак дип. Әгәр дә быел да апрельдә, майда ул очрашу була булдыра алсак, анда ул сорауны тагын күтәрергә дип уебыз бар. Съездмы, собрание активымы, семинармы безгә әзерләргә кирәк. Чөнки без җыелыш без безне күрмәсәк, бер-бер белән опыт белән алмаша алмасак, каждый в одиночку, каждый сам по себе КПД в любом случае әзрәк булачак, чем кушылганнан караганда. Аннары там без бәйге уздырдык, аның турында әле каты итеп зур итеп сөйләгән юк тоже. Октябрь, ноябрь, декабрь без татар өлкәсе, Самара өлкәсе татарлары катнаштык, яхшы гына матур гына иттереп «Татар кызы 2004» дигән бәйгедә, Всероссийский фестиваль красоты. Анда узды ул ДК железнодорожный матур итеп аншлаг белән узды. Кызларыбыз катнашты. Киноны сез менә кечкенә генә итеп булса да карадыгыз әле. Әгәр кемгә кирәк икән, аны без можем скачать, можете посмотреть. Сайтта минем уемча бар, YouTube'та точно бар, аны карарга була. Ул бәйгене без планлаштырабыз, әле һаман пока планлаштырабыз. Самара өлкәсендә масштабында уздырырга «Самара кызы 2015» каршылар да бар аларга. Конечно, миңа Ильяс юк белән башландырма, бүтән бәйгеләр белән катнаш диләр. Без аны әз генә возрастной категорияне киңәйттек. 18-30-дан түгел, 7 яшьтән 30 яшькә кадәр. Киңрәк алырга планнар бар иде. 65-кә кадәр, 70-кә кадәр. Но кечебез җитмәләр ала алмыйбыз без. Шуның өчен 7 яшьтән 30-га кадәр генә уздыра алсак та, әгәр дә Денис Иванович, управление мониторинга общественного мнения администрации губернатора области барып очраштык, сөйләштек. Алар каршы түгел. Бәлки ул бәйгебезнең учредительләре дә булырлар. Матди ярдәм сорамадык. Без безгә әгәр дә зал ала алсагыз, матур гына театр опера балеты кебек дисәк, дидек без безгә, без аларга риза булыр идек. Калган матди чыгышларны табыр идек спонсорлар аша. Менә пока ул эш пешеп бара. Әле пешмәгән када, Новокуйбышевскада, по-моему, әгәр дә чыгыш ясаучылар булса, ул кечкенә итеп узды пока. Без в рамках вот шул «Самар кызы 2015» дип саныйбыз инде аны. Камышлы районында әгәр дә татар кызлары, авыл кызлары арасында уздыра алсак, матур булыр иде ул. Но пока менә әйтәсем килә, кайчан-кайчан бит ул без һәрвакыт җыелышып, сөйләшеп эшли алмасак, ул Ильяс кына да, Фәрхәт кенә дә, Фәхретдин генә дә, Шамил генә дә күп эшли алмыйбыз без. Ул кеше арый да, туя да, вакыты да җитми. Менә журналны киләсе ел буе чыгардык, спецвыпуск чыгардык, значит, шул Самарада узган бәйге турында, татар кызы турында, аннары Мәскәү кызларының мәгълүматлары белән журналны чыгардык. 1000 экземпляр журнал, спецвыпуск журналы «Самарские татары», Планета КВН дигән бинада Мәскәүдә таралды. Мәскәү татарлары, Нижгар татарлары, Астрахан татарлары, Новосибирск татарлары барысы да күрделәр аны. Әйтәсем килә, кемдә Самар татарлары өчен каты итеп шатланмады, көнләштеләр генә. Бу татарда инде ул билгеле хәл инде. Но миңа аннары берничә кеше әйтте: «Ильяс, без сезнең журналыгызны Самарадан әйттеләр, министры, депутат әйттеләр, без сезнең журналыгызны күрдек анда. Нам было очень приятно, что журнал «Самарские татары» разошелся по Москве», дип, урыслар миңа әйттеләр. Татардан андый сүз ишетмәдем, урыслар миңа әйттеләр аны. Аннары